Быйыл Казанда 9 җәмәгать киңлеген төзекләндерәләр. Салават күпере һәм Ныҡса торак комплексларында, яңа парклар, балыҡчы баҡшасында йөгөрү юлы, Юнысов мәйданында баҡыр колонкасы ясыйлар. Зур Зәңгәр күл яраларына гранит җәяләр. Иң зур проектларның берсе Зур Зәңгәр күл янындағы территорияны төзекләндерү. Быйыл ярларны саклау чаралары күрелә. Зур Зәңгәр күл ярлары гранит, композит шпунтлар һәм туфрак грунты белән ныгытыла. Авария хәлендәге агач күперне дә алыштырырга җыйналар. Большое голубое озеро – это... Зур Зәңгәр күл Казанлыларның, бирәк тә сәламәт яшәү рәвешен алып баручыларның, ел әйләнәсенә кыйнучыларның яраткан урыннарының берсе. Кешеләргә ял итү, кешею өчен мөмкин кадәр күбрәк уңайлыклар тудырырга кирәк. Быйыл Казанда барлыгы 9 җәмәгать киңлеге төзекләндерелә. Салават күпере һәм Ныҡса комплексларында яңа парклар, балыҡчы баҡшасында йөгөрөш юлы, Юнысов мәйданында баҡыр колонкасы. Иске Татар бистәсенең үзәгендәге Фатих Кәрим һәм Абдулла Тукай урамнарындагы зур булмаган скверлар яңартыла. Без үз алдыбызга җәмәгать киңлекләрен төзекләндерү буенча комплекслы бурычлар куябыз. Аларның күбесендә эшләр алдагы елларда дәвам итә. Бу комплекслы процесс халык белән аерым элемтә булдырырга мөмкинлек бирә. Кече Аккош күле паркын төзекләндерүне дә төгәлләргә планлаштыралар. Кече архитектура формалары һәм навигация белән җиһазландырырга телиләр. Паркта күбрәк чәчәкләр үстерергә җыеналар. Һәм мастер-класслар зонасында медиа-экран урнаштырыла. Шунда хастаханә хезмәткәрләре һәм пациентлары өчен чаралар үткәрелә. Быйыл Казанда җәмәгать киңлекләрен төзекләндерү буенча 9 проектны гамәлгә ашырырга планлаштыралар. Аларның 8-е уңайлы шәһәр тирәлеген формалаштыру федераль проекты буенча башкарыла. Моның өчен 943 миллион сумга якын акча бирелгән. Азилә Батырханова, Ралин Абрамова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.